Рөстәм Миңнеханов кандидатурасын Владимир Путин әле бер ай элек үзе хуплаган иде. Бу атнада илбашы Татарстанның барлык уңышларында республика җитәкчелегенең ролен югары бәяләп, ТССРның 100 еллыгы белән котлап телеграммада җибәрде. Шәхсән котлады да. Владимир Путин Татарстанны хаклы рәвештә иң алдынгы төбәкләрнең берсе дип атады. Казань развивается очень бурными темпами и демонстрирует всей стране качество административной работы хорошей, высокого уровня. Без бу атнада ТССРның 100 еллыгы шаукымында яшәдек. Казанда бәйрәм итүнең федераль дәрәҗәдә оештыру комитеты утырышы узды. Аны комитет җитәкчесе вице-премьер Марат Хоснуллин алып барды. Бер ел әзерлек, йөзләгән вакыйгалар бөтен җир шарын кылычлый. 25 июнь ТССРда җитәкчелек вакытлыча революция комитетына күчкән көн. Шушы датадан республиканың үз хөкүмәте, идарә органнары формалашан. ТССР башында торган танылган шәхесләр, алар чорына туры килгән тарихи вакыйгалар, хәл иткеч карарларны хөкүмәт йортындагы тантанада искә алдылар. Тарихыбыз бай һәм катлаулы. Бу юбилей исә икенче 100 еллык бусагасы. Аңа ничек, нинди ниятләр белән аяк басабыз? Безне сәяси, икътисади, рухи үсешнең нинди юнәлештә дәвам итәчәге кызыксындыра. Бу атнада бәйрәм итүләрдән күренгәнчә, республика үз алдына тагын да зуррак максат куя. Бу зур инфраструктур үзгәрешләр. Встал на эту трибуну, и мне показалось, что я на планерке по строительству. Главное, все лица те же, практически никто не поменялся. Это говорит о том, что на самом деле в республике есть стабильность и преемственность. Әлеге сүзләр бу атнада матбугатта иң популяр мәкалә исеме булгандыр. Берни үзгәрмәгән. Шул ук йөзләр һәм киләсе 100 еллыкта Татарстан шул состав белән аяк баса. Алда зур максат – инфраструктура үзгәрешләр. Вековой юбилей республики стал важным фактором единения и предметом гордости татарстанцев, а также знаковой датой для всей страны нашего общего отечества. Перестроечные времена сейчас заставляют над этим задуматься, но эти проблемы, они, если мы хотим отрегулировать как хорошо отработанный механизм, чтобы властные структуры работали, это предстоящая работа. Киләсе 100 еллыкта инде 2024 елда ук яңа Мәскәү-Казан юлы барлыкка киләчәк. Түләүле трасса аша Россия башкаласына 6 сәгать ярым эчендә барып җитеп булачак. Сәгатенә 130 км тизлектә йөрергә рөхсәт итәчәкләр. Хәзергә М7 трассасы Чабаксар, Түбән Новгород аша узса, яңа юл маршруты үзгәрә. Мәскәү, Владимир, Муром, Сергач, Шәле. Шул рәвешле Татарстанда Идел буенда тагын бер зур күпер барлыкка киләчәк. Бу юлысы Лаеш районында трасса нәкъ шушыннан уза. 4 километрлы күпер һәм нәкъ шушы урыннан Татарстанның иң зур авылы Шәлегә туры бәреп чыгачаклар. Мәскәү-Казан юлы Европа көнбатыш Кытай транспорт коридорының бер өлеше. Бу юл киләчәктә Казакъстанга кадәр дәвам итәчәк. 730 миллиард сумлык проект. Аны 2 мәртәбәгә тизрәк төзеп бетермәкчеләр. Ул республиканың икътисадын тизләтүгә йогынты ясаучы мөһим фактор булачак. Провели очень детальный анализ на примере Республики Татарстан, потому что сегодня... Без анализ ясадык, зур 4 километрлык күпер көтелә, якын киләчәктә проект әзер булачак. Без инде хәзер үк шелтәрләрне ясый башларга җыенабыз. Моны канун рөхсәт итә. Һәм 8 ел урынына 4 ел içinde bu yılını tüzüp bitirергә телибез. Тагын бер зур проект зур Казан бөҗрасының РКБ янындагы өлеше республика көненә әзер булачак. 4 полосалы юл, трамвай юлы, җәяүлеләр кичүе һәм юл киселеше. Һәм бу проектка федераль өстәмә ярдәм күрсәтелә. Вообще это была у нас мечта, может быть, уже 20-30 лет. Марат Шакирджан еще помнит, когда здесь у нас работал. Мы никак не могли приступить. Сегодня мы видим, как мы этот проект будем решать. Алабугада хәзер кама буенча дамба төзелә. Узган ел Татарстанда 100 километрдан артык юл ремонтланган. Куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар проекты буенча Татарстан ил буенча иң яхшылар эшлегендә. Моны Казанга килгән Россия президенты ярдәмчесе Игорь Левитин да, Марат Хоснуллин да берничә кабат әйтте. Шулай итеп, киләчәктә Татарстан заманча юллы булачак. Машина йөртүчеләргә генә түгел, җәяүлеләр өчен дә зур эш эшләнә. 5 ел элек төзекләндерелә башлаган Кабан күле яр буе бу. Аны федераль кунакларга да тәкъдим иттеләр. Хәзер Кабан күле буйлап көймәдә йөрү үзенә күрә бер чын мәгънәсендә ул ләззәт. Беренчедән, узган еллардагы кебек суның ләм, күл исе килми. Икенчедән, суда берникадәр чистарган кебек. Икенчедән исә
Бар жер түзек, бар жерде шешеклер. Суның чистаруы үзен раслый. Кабан күлендә 5 фиточистарту корылмалары урнаштыралар. Нәтиҗәдә гомер булмаганны шумга кышлары монда яши башлады. Су чиста булмаса, монда тукталырлар иде микән. Түбән Кабан күле тулысынча быел әзер булачак. Монда спортчыларга резин катлам белән тышланган махсус спорт пирсы, кафе, рестораннар, амфитеатр, ишкәк ишү мәктәбе урнашачак. Гомумән Татарстанның иҗтимагый урыннарын төзекләндерү, булдыру проекты хәзер Россия төбәкләренә үрнәк итеп күрсәтелә. Ул кешенең яшәешенә тәэсир ясаучы, аның уңайлы мөхитен билгеләүче күрсәткеч. Төзелеш мәдәнияткә, холыкка да зур йогынты ясый. Менә бу тарихи шәхес Сәйид Галиев турында театральләшкән үзек. Дәрвишләр бистәсендәге Сәйид Галиев исемен йөрткән сарай үзенең йөзен югалтмаган архитектурасын саклаучы бина. Аны 2 ел төзекләндерәләр. Детцы сюда приезжали, и всегда это было дворцом. Потом какие-то годы он был в не самом лучшем состоянии. И вот то, что сегодня его открывают в таком прекрасном виде, я считаю, что это огромное достижение. 5 елда 196 мәдәни бина тәртипкә китерелде. Быел исемлектә тагын 37. Мәдәният ил күләм проекты нигезендә быел Казанда тагын 3 мәдәният сарае. 100 еллыкка тагын зур проект Казанның милли мәдәни үзәген реконструкцияләп бинаны милли китапханәгә тапшыру һәм тагын бер зур план 5000 кешелек зур концерт залы төзү. Мәдәнияттә, мәгарифтә зур үзгәреш көтә. Беренче полилингваль мәктәп быел ачылыр дип көтелә. Быел республикада барлыгы 3 миллион квадрат метрга якын торак кулланылышка тапшырылырга тиеш. Сегодня правительство республики отличает оперативное реагирование на вызовы времени, использование самых современных управленческих технологий, а также передового отечественного и зарубежного опыта. Шулай итеп, Татарстан киләсе 100 еллыкка инфраструктураны яңартып, зур планнар белән аяк баса. Айза Шаймарданов, Гадел Миндебаев, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.